Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Кырым Республикасы быел беренче тапкыр халык санын алуда катнаша. 24 елда Кырымның туган иленә кайтуына 10 еллык була. Менә шу 10 еллык күләмендә без инде федераль Сабантуйны үткәрәчәкбез монда Кырымда, Симферопольдә. Юрий Гагаринның галәмгә күтәрелүенә 60 ел. Хрущевка шалтыраталар. Гагаринны космоска җибәрдек диләр. Хрущев ялгыш ишетеп, нинди татаринны тиз арадан җиргә төшерегез. Оренбурглылар да Юрий Гагаринны искә ала. 12 октябрь 62 елны ул безнең авылыбызга Каргалга да килеп җитте. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе белән башлыйбыз. Татарстан мөфти вазифасына Кабат Камил хәзрәт Сәмигуллин сайланды. Аның кандидатурасын бүген Казан Экспо мәйданында узган 8-нче курылтайда бер тавыштан хупладылар. Моннан тыш Җәлил хәзрәт Фазлыев казый булып билгеләнде. Камил Сәмигуллин мөфти вазифасына 3-нче тапкыр сайланды. Ул мөфтият белән тагын 4 ел идарә итә алачак. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына мөселман илләреннән кунаклар чакырылачак. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә узган Мәскәү-Татарстан күпере яшьләр форумында белдерде. Аның сүзләренчә, 2022 елда узачак юбилей елында күп төрле вакыйгалар үткәрү каралган. Шулай ук мәгарифкә бәйле чаралар һәм татар дин галимнәренең исемнәрен мәңгеләштерү эше оештырылачак. 13 апрельдә мөселманнар ураза тота башлый, ул 12 майга кадәр дәвам итәчәк. 13 майда ураза бәйрәме узар дип көтелә. Узган ел үз изоляция режимы сәбәпле мөселманнар таравих намазларына һәм авыз ачу мәҗлесләренә җыела алмады. Быел бу чикләүләр бераз йомшартылды. Ифтарларда 100 кешегә кадәр халык җыярга ярый. Таравих намазлары социаль ара саклап оештырылырга тиеш. Республика күләме ифтар исә 7 майда Казан Экспода узар дип көтелә. Башкортстанда татарча фатирник проектының чираттагы утырышы узды. Фикер алышу һәм җырлап узган очрашуда төп кунак Голос дети телепроекты финалисты яшь җырчы Сәйдә Мөхәммәтҗанова иде. Уфада рәссам Вакил Шәйхетдиновның шәхси күргәзмәсе ачыла. 15 апрель көнне Башкортстанның атказанган рәссамы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе үз иҗатын тәкъдим итәчәк. Ачылыш кичке сәгать 5-кә планлаштырылган. Ул Уфа сәнгать галереясында узачак. Азәрбайҗан татарлары Тукайның туган көненә багышланган интернет бәйге оештырды. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Бары тик Габдулла Тукайның берәр шигырен яки аңарга багышланган шигырны укып, видео яздыру шарт. Шигырьләрне төрле телләрдә шул исәптән татарча, русча, азәрбайҗанча укырга мөмкин. Чиләбе өлкәсенең Кынашак районы турында яңа китап дөнья күрде. Анда татар авылларының тарихы һәм бүгенгесе турында язылган. Бүген районда яшәүчеләрнең төбелешен татар башкортлар тәшкил итә. 2021 елның иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Россия төбәкләреннән Башкортстанның Нефтекама шәһәре 10-нчы мәктәбеннән Галия Корбанова, Татарстаннан Актаныш районының сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты укытучысы Шулпан Шәрипова җиңде. Быел бәйгедә Татарстаннан 53 укытучы, Россия төбәкләреннән 20 мөгаллим катнашкан. Мөселман уку йортлары шәкертләре дә татар теле, әдәбият һәм тарих буенча олимпиадада көч сынашты. Татар теле номинациясендә беренче урынны Мөхәммәдия мәдрәсәсе шәкерте Айгөл Сафиянова яулады. Татар әдәбиятыннан ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәсендә укучы Рамазан Сабиров, татар халкы тарихы номинациясендә Мөхәммәдия мәдрәсәсе шәкерте Хәмид Сәфәрханов беренче урынга лаек дип табылды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр вакыт элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбызны экраннарда күрәсез. Сәяхәтләребез дәвам итә. Бүген без сезгә Кырым Республикасында узган очрашуларыбыздан видео язмалар тәкъдим итә башлыйбыз. Быел беренче тапкыр Кырым Республикасы халык санын алуда катнашачак. Россия президенты Владимир Путин 30 март көнне милләт-ара багланышлар буенча киңәшмәдә Дәүләт прокуратурасы һәм Дәүләт статистикасы федераль хезмәте алдына бурыч куйды. Ул объектив һәм дөрес булырга тиеш.
Бу безнең өчен бик мөһим дип җиткерде Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Мәскәүдә узган очрашуда. Мәскәүдән Кырымга юл алган делегация арасында безнең төшерү төркеме дә бар иде. Кырымда Васил Шайхразиев иң беренче Кырым Республикасы башлыгы Сергей Аксенов белән очрашты. Җитәкчеләр Кырымда татар телен, мәдәниятен һәм сәнгатен саклау һәм үстерү мәсьәләләре һәм чаралары турында фикер алыштылар. Тагын нинди сорау тәкъдимнәр яңгыраганын Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Кояш жылы рәхәт җәй дияргә була. Без Кырым Республикасында. Аның ярым утравында урнашкан баш каласы Симферопольдә. Симферополь 1784 елга кадәр Ак мәчет атамасын йөрткән. Ни өчен без әлеге республикада? Чөнки монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Гомумән республикада 200 меңнән артык Кырым татары яши. 40 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Әйтегез әле, рәхим итеп, менә бүгенге көндә ничек яши монда безнең милләттәшләребез? Алар нинди чаралар уздыралар? Менә кыскача шул хакта сөйләп китсәгез иде. Проводим различные праздники. День татарской культуры. Участвовали уже в быту России, участвовали в конкурсе Татар-Хазы. Для нас это тоже продвижение, для нас это новое, для нас это праздник. К нашему участию приходом России сюда очень много приехали жители Республики Татарстан, в том числе и татары. Это госслужащие, это бизнесмены. Все нормально, все хорошо, альхамдулилля. Яшибыз, ишлибыз на благо семьи, родины и нашей земли. Юлия һәм Шыңгыз Мөхәммәтовлар 2 ел элек яшәр эшләр өчен Севастопольгә күчнәләр. Һава, табигаты килешә диләр. Хәләл ризык буенча үз эшләрен ачканнар, җир алып төзелеш башлаганнар. Бәхетле яшәргә кирәк, дус һәм дружно, хорошо жили, уважали друг друга и в семье благополучие сохраняли. Наш руководитель Марат очень старается для того, чтобы объединить татар в Крыму, чтобы мы участвовали во всех мероприятиях, чаще встречались, развивали свою культуру, не забывали свою речь, наши красивые мелодичные песни, нашу самую вкусную в мире кухню. На сегодняшний день мы открываем в Симферополе уже местную национально-культурную автономию. У нас есть также в городе Керчи местная национально-культурная автономия, Феодосия, Евпатория. Планируем в этом году уже после Ураза Байрама открыть еще и местную автономию в Ялте. Вот. Появилась у нас молодежь. Стали очень масштабные проводить Сабантуи. Оно сразу стало заметно, когда люди стали к нам идти на Сабантуи. Алда әйткәнчә, Кырым Республикасына эш сәфәре вакытында Васил Шайхразиев республика башлыгы Сергей Аксенов белән очрашты. Милли шура рәисе Бөтендөнья татар конгрессының ел сайын Россиянең федераль округларындагы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән округ утырышлары үткәрүен һәм 2022 елда Кырымда Көньяк һәм Төньяк Кавказ федераль округларының татар активын җыярга теләген белдерде. Округның очрашуын монда Кырымда Симферопольдә үткәрәчәкбез һәм Сергей Валерьевич үземдә кирип чыгарам дип әйтте. Шуңа күрә менә 2 елга инде шушыңа өстеннән эшлибез. Шулай ук Васил Шайхразиев Татарстан белән Кырым Республикасы арасында хезмәттәшлек турында соңгы килешү 2014 елда төзелгән булуын һәм ике җитәкчебез ягыннан протокол нигезендә чыгачакбыз. Бу договорны кире күтәреп соңгы менә 1-2-3 ай эчендә сөйләшү барышында Васил Шайхразиев 2024 елда Кырым Республикасы территориясында федераль Сабантуй уздыру мөмкинлеге турындагы мәсьәләне дә кузгатты. Моңа Сергей Аксенов уңай җавап бирде. Сабантуй Кырымның Россия белән кушылуына 10 ел тулу вакытына туры киләчәк. Монда эшмәкәрлек дигәндә Татарстан эшмәкәрләре һәм безнең оешмалар монда бик әйбәт кертелгән һәм аларның эшләре буенча һәм теләкләре буенча башлыкның теге дәгъвасы да юк, рәхмәте күбесенчә генә. Республика арасында шушындый мөнәсәбәт булу, шушындый эшләр булу. Менә хәзер инде алда ял вакыты җитә. Ничек әйтеп, моннан Татарстаннан үзебезнең балаларны яки бүтән кешеләргә килеп
ял итәргә мөмкинлекләр тудыру турында сөйләшә. Шуңа күрә мин беренчедән бик зур рәхмәтле, икенчедән инде менә шушы сөйләшүләр буенча аның ягыннан әмер булды, протокол әзерләнәчәкләр һәм аның белән бергә эшне алып барачакбыз. Кырым Республикасында эшлекле сәфәр Бакчасарай районында дәвам итте. Аның хакимияте башлыгы Людмила Пучкова белән очрашу һәм Бакчасарай районының почтовый бистәсендә узган сәяхәт хакында киләсе чыгарылышта җиткерербез. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Кырым Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Юрий Гагаринның галәмгә күтәрелүенә 60 ел. Хрущевка шалтыраталар. Гагаринны космоска җибәрдек диләр. Хрущев ялгыш ишетеп, нинди Татаринны тиз араданы җиргә төшерегез. Оренбурглылар да Юрий Гагаринны искә ала. 12 октябрь 62 елны ул безнең авылыбызга Каргалга да килеп җитте. Син татарин, мин Гагарин. Әлеге сүзләрне Юрий Гагарин үзенең татар шоферына карата әйтә торган булган. Бу гына түгел, галәмне беренче итеп яулаучының шушы дәрәҗәгә җитүенә татар кешеләренең роле биниһая зур. Бүген 12 апрель Юрий Гагаринның космоска күтәрелүенә 60 ел тулды. Бөтен дөньяны шаулаткан яңалык бүген дә Россия өчен мәртәбәле көн санала. Ни өчен Гагарин милләтләрнең каһарманына әверелгән? Аның урынында татар кешесе була алганмы? Айзат Шаймарданов иң кызык истәлекләрне барлады. Әлеге вакыйга бөтен дөнья өчен төп яңалык була. Совет кешесе беренче булып космоска менә. Космоска күтәрелгәннән соң икенче көнгә Совет матбугаты Гагарин казанышыннан гүрелдәп тора. Нәкъ 60 ел элек басылган «Комсомольская правда» газетасы төп биттә Гагарин, аның ничек космоска күтәрелүе һәм әлбәттә инде ЦК КПССның бөтен дөньяга мөрәҗәгате һәм анда Советлар Берлегенең башка илләрдән алга китү турында сөйләнә. Кайсы битне генә карама. Гагарин фотосы һәм хәтта шигырьләр дә нәкъ менә аңа багышлана. Нәкъ ул чорда Гагарин Советлар Берлегенең беренче секретаре Никита Хрущевтан да популяррак кеше булган. Стало ясно, что и первый космический полет будет связан с именем советского человека. Совет Берлегендә генә түгел, бөтен дөнья матбугаты битендә төп тема Гагарин. Кричат заголовки английских газет. 5 яшь ул вакытта, кичкенә вакытым, безнең урамда радио бар, бик мотор тәвәттеләр. Передаем и так далее, шулай дип. Впервые в Советском Союзе запущен космический корабль «Восток» такой-то. Значит, космонавт Юрий Гагарин. Бөтен кешенде кычкырды, күңелле беренче тапкыр биркендә шамалы күккә карап куйдык. Пилотом-космонавтом космического корабля «Спутника Восток» является гражданин Союза Советских Социалистических Республик, летчик-майор Гагарин Юрий Алексеевич. Тарихчы Альберт Борханов өчен Гагарин шәхесе аерым игътибарга ия. Ул күп еллар Гагарин урамында яшәгән. Монда әле һаманда совет чорбиналары, иң кызыгы авиация мөхите саклана. Шулай ук Борханов Гагарин медале иясе. Да здравствует наша социалистическая родина! Син татарин, мин Гагарин. Бу Гагаринның үзенең шоферына карата әйтә торган сүзләре булган. Аны 2 ел татар егете Гариф Сәйфиев машинада йөрткән һәм Гагарин шаярып, без бит адашлар дип әйтә торган булган. Гагарин белән татарин. Звездный городокта хезмәт иткән солдат Гариф Сәйфиевне Гагарин үзе сайлап ала. Галәмне яулаучыны ул 2 ел машинада йөртә. Көндәлек эш минутлап бүленгән була. Татар егете түгел һәм түзем, шуңа да 2 елдан соң Гагарин Сәйфиевка шоферы булып калуны сораган, ләкин Сәйфиев ничек кенә эшләргә теләсә дә, күңеле Татарстанны сайлый. Мәскәү өлкәсендә гарнизонда да Гагаринның күршесе татарлар була. Гомәровлар гаиләсе әйтүенчә, Гагарин татар милли ризыклары ашарга яраткан. Ася, у тебя что-то, по-моему, вкусно пахнет. Я говорю, да, заходи. Вот тогда только беде, я только стою, всех рассказываю. Меня был, он, например, күрешкәндә инде бала бар инде.
Телефон трубкасын тоткан, елмайып торучы Гагаринның бу Хрущевка космоска барып кайтуы турында сөйләве. Әлеге сүрәтне камерага Махмуд Рафыйков төшергән. Бу гына түгел, Гагаринның иң тарихи фотоларын татар фотографы ясый. Бик елмайып тора торган, конечно, бәхетле кеше, елмайып, рәхәтләнеп сөйләп барсында. Мин башта аны шушы диспетчерскийда төшердем кинога. Но теге Хрущев белән сөйләшә алмады ул шул диспетчерскийда, чөнки әйттеләр, менә икенче бүлмәгә барсы да снимать ителгән. Каягына карама, Гагаринны татарлар уратып алган. Ни өчен? Сәбәбе гади, татарлар космик халык. Чөнки бу өлкәне өйрәнергә һәр вакыт ашкынып торганнар. Курсантлар училищесында Гагаринны очарга татар учучысы Яткәр Акбулатов өйрәтә. Моннан тыш, космонавтика сәнәгатендә татар конструкторлары күп була. Ни өчен нәкъ менә Юрий Гагарин беренче булып космоска очкан. Чынлыкта аның урынында татар кешесе була алган. Публицистикада бу мәсьәлә күтәрелгән, ләкин җаваплары юк. Гагариннан соң космоска татар кешесе Марс Рафыйков менәргә тиеш була. Чиратта Шәрәфетдинов, Саттаров, Султанов була. Ләкин теге яисә бу сәбәп белән алар космоска очмый кала. Америка ягыннан да татар астронавты Сәйид Салах очарга тиеш була. Ләкин аны да үткәрми калалар. Бер яктан моны карыйсың. Ничегенде бу Татарстаннан бер космонавт юк, сенаты безнең космонавтлар әзер булган, ләкин татарларны юл бирмәгәннәр. Чуваш киткән Николаев. Ләкин безнең татар кешеләре һәм Татарстан космонавтка очуга техниканы әзерләгәндә бик күп хезмәт түккән. Шуның өчен менә мин беренче Көнчыгыш Татарстан буенча китап чыгарганда беренче мәкаләдә бастырдык. Менә Рөстәм Гайнуддиновның Космическая страница Татарстан дигән бер матур мәкаләсе бар. Анда беренче тапкыр 9 мартта 61 елда әле Восток корабле очмас бурын пробный беренче тапкыр үткәргәннәр Муляш кеше Иван Иванович дип әйтелгән һәм Чернушка дигән этне Зәйрәндә иске Токмак авылының янында төшкән, халык бик кызыксынып, шуннан Каманин килеп, бу муляжларны Мәскәүгә алып киткән. Менә бу бик кызык тарих. Бер вакыт Хрущевка шалтыраталар. Гагаринны космоска җибәрдек диләр. Хрущев ялгыш ишетеп, нинди татаринны тиз арада аны җиргә төшерегез, алайса спекуляция ясап куярга мөмкин дип җавап кайтара. Бу совет чорыннан калган шундый бер шаяру анекдот кына, ләкин уены чыны бергә инде. Ә инде чынлыкта Гагарин һәм татарин дигән сүз тезмә ул халык күңелендә аеруча Татарстанда аеруча сеңеп сакланып калган. Әйтик, Акбарс әгәр дә чемпионатны утса, Гагарин кубогын түгел, ә татарин кубогын утты дип язарга яраталар. Менә шулай. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Оренбурглылар өчен Юрий Алексеевич Гагарин шәхесе аерым статуска ия. Оренбург җирендә ул курсант погоннарында йөри. Бу җирлекнең күгендә аның канатлары биеклеккә күтәрелә. Монда планетаның беренче космонавты гаилә кора һәм шунда ук очыштан соң да килергә ярата. Желаю вам доброго полета. Бу елмаю хәзер кемгә генә таныш түгел икән. Тарихка кайтсак, 1957 елда Юрий Гагарин Оренбург ул вакытта Чкалов югары хәрби авиация училищесын тамамлый. Укыганда ук Оренбург кызы Валентина Горячевага өйләнеп гаилә коралар. Гагариннар гаиләсе шәһәрдә еш була. Шундый бер очрашу вакытында 1967 елда шәхси архивта беренче космонавт белән язылган тосма сакланган. Бу Оренбург шәһәрендә Гагарин белән булган соңгы әңгәмә. В Оренбурге здесь я учился в училище, стал летчиком-истребителем. А здесь же встретился с девушкой, которая потом стала моей женой. Здесь у нас живут родители, много знакомых. И сейчас встречаем много знакомых, которые в те годы, с которыми вместе служили, вместе летали. Юрий һәм Валентина Гагариннарның музей фатиры 20 ел элек, 12 апрельдә Оренбург шәһәре Чечерин урамы 35-нче йорт адресы буенча ачылса, музей фатир үз ишекләрен төзекләндерүдән соң янәдән 2021 елның 12 апрелендә ачты. Бу юлы Оренбург тарихы музее Гагариннар гаиләсенең архив документы күчермәсе белән тулыланды.
Юрий Гагарин һәм Валентина Горячеваның никахларын теркәү турындагы акт язмасының күчермәсе табылды. Юрий Гагаринның табигатьне яратуын белеп, оренбурлылар аны һәр килүендә дә ял итәргә урман елга буйларына алып чыгалар. Шундый урыннарның берсе Татар Каргалысы колхозчыларының ял йорты була. Анда кымыз ясыйлар. Ул 60-нчы еллар ахырында Советлар Союзы курортлары картасына да керә. Бүгенге көндә бу ял йорты сакланмаган. Менә шушы юлдан Юрий Гагарин Оренбургдан килә. Сул якта кымыз ясый торган урын, анда ял йорты, ул анда кымыз эчә. Ә инде уң якта Сокмар елгасы, анда ул балык тота. Нәкъ менә шушы вакыйга истәлек булып фоторәсемдә сакланган. Юрий Гагаринның әлеге сирәк фотосын төбәкне өйрәнүче Рәшид Искандаровның Татар Каргалысы турындагы 2 китабында күрергә мөмкин. Фотоның төп нускасы әлеге авылда гомер итүче Мөхәммәдияровлар һәм Уразовлар гаиләсендә саклана. Галия Уразова әтисе Мәхмүд Мөхәммәдияровның хатирәләрен искә төшерә. 12 октябрь 62 елны ул безнең авылыбызга Каргалга да килеп җитте. Аны бик хуплап каршы алдылар. Районның, авылның хуҗалары, шуларның арасында минем дә әти булган. Мөхәммәдияров Мәхмүд Сагитович ул вакытта парторг булып эшләгән. Бу хәбәрне бик таратмаганнар, чөнки халык белсә, җәяү булса да, ишеп булса да, югырып булса да, кымызлыкка барып җитәрләр. Авыл турында, колхозлар турында сөйләгәннән соң Гагаринны кымыз белән сыйлаганнар. Беренче космонавтның кешеләр белән ничек уралашуы да кызыксыну уята. Әтинең сөйләве буенча Гагарин бик ачык, көләч йөзле, бик туры сүзле. Кымызга әйләнеп кайтсак, Мөхәммәдияровлар гаиләсе кымыз турында ишетеп кенә белми. Бабалары оста кымыз ясаучы була. Минем бабай белән әбидә Мөхәммәдияров Сагыйд белән Бәдерле Хаят элеглектән кымыз ясауның осталары булган. Гагарин килгән чорны бабай 61-нче елны бәхетсезгә каршы үлгән иде. Кымыз ясаучыларны, ял йортын, анда Гагаринның булганын авыл халкы хәзер дә горурланып искә ала. Оренбур Россиядә космонавтиканың төп юбилей тантаналары узачак иҗтибагы арасында. Юрий Гагаринның космоска очуына 60 ел толу уңаеннан бәйрәм чаралары әле дәвам итәчәк. Беренче космонавт белән бергә югары хәрби авиация училищесын тәмамлаучылар арасында татар егетләре дә була. Тарих хәтерле булсын. Оренбурдан Фируза Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, барыгызны да космонавтика көне белән тәбриклибез. Кешенең мөмкинлекләре чиксез, алга барыйк, зур үрләр яулыйк. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Исән сау булыгыз.